Эфирда яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Гаилә аллеясы. Актүбәдә агач утырттылар. Шушы 95 yaşımda шундай уважениега барып жетүүмө мен ышана алмыйм. Балаларымга бик эшләүләренә, тәртипләренә шатланам. Заманча бәйрәм. Әлбәттә, бөтен дөнья яшьләр көне уңаеннан чаралар узды. Это помощь малоимущим семьям. Мы собираем, получается, пенал первоклассника, где как раз-таки вся канцелярия, необходимый предмет для школы. Позже мы как раз-таки будем собираться с малоимущими и как раз-таки раздавать пенал первоклассника. Мәктәпкә яңа букча белән. Ознакайда 1-нче сыйныфка баручы укучылар портфельле булды. Бүгенге көндә 680 заявление бар инде. Әле август бетмәде, көтәбез тагын балалар. Барлыгы 7000-гә якын бала безнең садикларда һәм мәктәпләрдә укырга тиеш. Татарстанда кызу урак өсте. Соңгы 1-нче көндә яңгырлар эш барышына комачалык тудырса да, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең максаты бер: булган уңышны тиз арада җыеп алу. Быел уңыш шәп дип белгечләр. Ел башында авыл хуҗалыгы аксакаллары корылык булмагае дип шик белдергән булсалар да, елның Тукайдагыча җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында булуы күпләребезне сөендерә. Авыл хуҗалыгы дип җан атучыларга да бу сезон уңышын кызганмый бирә. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча 14 августка техник культуралардан башка 29273,6 гектар гомуми мәйданның 7099 гектарында ашлык суктырылган. Бу планның 24% тәшкил итә. 23628 тонна ашлык җыеп алынган. Уртача уңыш гектарыннан 33,3 центнер тәшкил итә. Ознакай районының Актүбә бистәсендә гаилә аллеясы утырттылар. Акция Татнефть компаниясының 75 ел яхшылык булдырабыз социаль юнәлешле проектлары грант акчаларына мөмкин булды. Вот он, скромный, улыбчивый человек, который сделает вклад в экологию. Бистә җитәкчелеге Актүбәнең мактаулы кешеләре, яшь гаиләләр. Акциядә катнашу өчен битараф булмаган кешеләр күп җыелды. Проект авторы Айдар Миңнебаевка теләктәшлек белдерү өчен Татнефть биотех фәнни җитештерү берләшмәсе хезмәткәрләре дә биредә. Җыелганнарны бистә башлыгы Александр Севастьянов сәламләде. Ул Татнефть компаниясенә торак пункт үсешенә керткән өлеше өчен рәхмәт белдерде. У нас появились очень много возможностей, объектов, поэтому я хочу от жителей поселка сказать огромные слова благодарности компании «Татнефть» и всему коллективу за оказанное вот такое доверие нашему поселку, что много проектов очень реализуется в нашем поселке. Надо будет корни чуть-чуть вот так оборвать. Бу акция генә түгел, бистәнең киләчәгенә һәм экологияны яхшыртуга саллы өлеш ди оештыручылар. Гаилә аллеясын утырту өчен мәктәп лабораторияләрендә үстерелгән декоратив куаклар һәм триплоид усаклар сайлап алынган. Тиз үсеп җитлегү нәтиҗәсендә мондый усаклар сөлем газын бик күп нейтральләштерергә сәләтле. Бик кирәк. Бездә бер парк бар инде, менә хәзер без икенчесе була ала бирсә, обязательно кирәк. Биредәге һәр агач туган якны кайгырту һәм ярату символы ди бистә халкы. Акциядә иң зур состав белән атаклы нефтьчеләр династиясе, Чанышевлар гаиләсе катнашты. Аларның Татнефть компаниясендә 4 буыны эшли. Гомуми хезмәт стажы 470 ел тәшкил итә. Шундый дәрәҗәләргә барып җиттек. Династияләр образоваться итте. Аннан соң һаман да дәвам итәләр балалар. Мин аларга бик шатман. Әле менә бу агач утырту тәртибенә килгәчтә шундый уважение алу шушы 95 yaşımda шундый уважениега барып җитүемә мин ышана алмыйм. Балаларымга бик эшләүләренә, тәртипләренә шатланам.
Мондай чаралар халыкның бердәмлеген символлаштырады экологик акцияда катнашучылар. Проектны оештыручылар исә аларның тәкъдимен ишетеп, бистә һәм тулаем планета үсешенә үз өлешен кертергә килгән һәркемгә рәхмәтләрен белдерә. Семейная аллея реализуется в рамках гранта социального... Гаилә аллеясы 75 ел игелек тудырабыз социаль юнәлешле проектлар гранты кысаларында гамәлгә ашырыла. Бүген без агачлар үсентеләрне утыртмыйбыз, а планетабызның яшел байлыгын саклауга һәм арттыруга өлеш кертәбез. Умножение зеленого богатства нашей планеты. Бүген Октябрь бистәсендә игълан ителгән экологик акция чынчыла бистә халкы өчен зур бәйрәмгә әверелде. Биредә катнашучылар өчен 32 берәмлек усак утыртудан тыш төрле остаханәләр һәм әлбәттә инде күршеләр белән чәй ичү программасы да каралган иде. Эш беткәннән соң акцияны оештыручылар барысын да чәй һәм коймак белән сыйлады. Шулай ук теләге булган һәркем чәчәк утырту буенча остаханәдә катнаша алды. Мәктәп биолабораторияләрендә укучылар аларга үсемлекләрне дөрес итеп тәрбияләргә өйрәтте һәм үз участокларында уңайлыклар тудыру серләре белән уртаклашты. Әлмәт яшүсмерләре җәйге чорда эшләүләрен дәвам итә. Бу балык булмаганнарны вакытлыча эшкә урнаштыру программасы кысаларында мөмкин. Әлмәт районы рәсми порталыннан билгеле булганча, быел 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге 750 яшүсмергә акча эшләү һәм беренче хезмәт тәҗрибәсе алу мөмкинлеге бирелгән. Моның өчен җирле бюджеттан 5 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Моннан тыш 100-гә якын үсмер Әлмәт предприятиеләрендә һәм оешмаларында килешү буенча эшләү мөмкинлегенә ия булган. Яшүсмерләргә тәкъдим ителә торган эшләр җиңел һәм хезмәт законнары таләпләренә тулысынча туры килә. Балалар мәгариф, мәдәният, спорт учреждениеләрендә, агросәнәгать комплексы, торак коммуналь хуҗалык предприятиеләрендә һәм районның башка оешмаларында эшли. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында Азнакай районында 1-нче сыйныфка баручы балаларга уку керек яраклары тутырылган портфельләр тапшырылды. Шәһәрнең Татарстан мәйданында балалар белән бергә аларның әтиәннәре, укытучылар, район җитәкчелеге җыйналды. Балалар иҗаты үзәге коллективы тарафыннан кечкенәләр өчен күңелле программа оештырылган иде. Теманы Илмира Шәрифуллин дәвам итә. Чараның төп геройлары бу көздә тәүге кат мәктәп бусагасын атлап керергә тиешле нәни азнакайлылар. Аларны район башлыгы Марсель Шайдуллин үзе сәламләп, укуларында уңышлар теләде. Каникуллар узып бара, балаларыбыз ял итте, көз җыйдылар, хәзер инде тырышып, ишлегә генә матур итеп укырга, укытучыларны тыңларга, әти-әниләрне хөрмәт итәргә, матур итеп шулай азнакайыбызда укырга, безгә инде эшләргә язсын. Чын күңелдән мин сезне барыгызны да тәбрик итәм. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Азнакай нефть идарәсе начальнигы Алмаз Фәритов та катнашты. Я уж думаю, что вы будете учиться только на пятерке и вырастете хорошими специалистами в разных сферах, и нефтяниками, медиками, учителями. Әлеге акция оешма предприятиеләр, эшмәкәрләр, гади халык ярдәме белән үткәрелә. Чараның төп максаты матди кыенлыклар кичергән гаиләләрдәге балаларны мәктәп кирәк яраклары белән тәэмин итүдә ярдәм күрсәтү. Мин үзем 3 кыз әнисе, менә бу юлысы уже 3-нчесе белән алырга килдек. Зур кызым Камила, 2-нче мәктәптә 5-нче сыйныфына күчә, 3-нчесе тоже 2-нче мәктәпкә бара, менә 1-нче класска, уртанчысы инде Саида, анысы безнең 5-нче урта мәктәбендә. Яңа уку елында районның 23 мәктәбенә 700-гә якын бала 1-нче сыйныфка укырга барачак. Аларның әти-әниләреннән гаризалар кабул ителгән. Бүгенге көндә 680 заявление бар инде, әле август бетмәде, көтәбез тагын балалар. Барлыгы 7000-гә якын бала безнең садикларда һәм мәктәпләрдә укырга тиеш. Садикларда 2000-дән артык, то есть 9000 бала булачак инде. Садиклар белән бергә. Бүгенге акция кысаларында балаларга 150 портфель тапшырылды. Мондый чара алга таба Октябрь бистәсендә дә уздырылачак. Илмира Шәрифуллина, Руслан Ярмиев, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәтле авырлыкны контрольдә тоту постында эшләүчегә законсыз рәвештә ришвәт биреп суд юлына эләккән. Әлеге коммерция оешмасы җитәкчесе үз оешмасы машиналарын авырлыкны контрольдә тоту постында киртәләрсез узуы өчен күп вакыт акчалар түләп торган. Хәзер ул хөкем алдына баскан. Суд утырышында безнең төшер төркемендә булып кайтты. Алса Ахмәтҗанова дәвам итә.
Суду доверяете? Отводов не имеете к составу суда? Хорошо, присаживайтесь. Суд утырышында билгеле булганча 2020 елдан башлап йөк ташу машиналары белән шөгыльләнүче коммерция оешмасы башлыгы законсыз гамәлләр кылган. Ул моны белә торып эш иткән арада Әлмәт шәһәрендәге территориаль идарә бүлеге эшчесенә барлыгы 153 сум акча биргән. Акча алучы үз чиратында бу авыр йөкле машиналар үлчәү контроле постларында тикшерелмәсен һәм үлчәнмәсен өчен барысында эшләргә тиеш булган. То есть за неостановку транспортных средств, непроведение их взвешивания, составление акта взвешивания с указанием отсутствия факта превышения значения силовых нагрузок и полной массы транспортного средства и непривлечение водителей транспортного средства к административной ответственности по статье 12 КОАПРФ через посты весового контроля другого ДД на территории Республики Татарстан. Билгеле булганча, бу авыр йөкле машиналарның федераль автомобиль юлларында йөрергә рөхсәте дә булмаган. Шулай итеп, гаепләнүче үзенең җинаятьчел ниятен тормышка ашырганда ришвәт буларак акча кабул итәргә ризалыгын белдергән гражданины да җинаять эшенә җәлеп итә. Шулай итеп, предприятие башлыгы җинаять кодексының 291 маддәсе буенча гаепләнә. Суд барлык шаһидләр булмау аркасында үз эшен 2 айдан соң дәвам итәчәк. Алса Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңгыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүтін дүния яшьләр көнен Әлмәт матур һәм заманча билгеләп үтте. Креатив процесслар фабрикасындагы чара колабызның дистәләгән актив яшьләрен берләштерде. Катнашучылар өчен бай программа, хәйрия акциясе, яшь эшмәкәрләрнең мини ярминкәсе, иҗади остаханәләр һәм интерактив мәйданчыклар әзерләнгән иде. Яшьләрнең энергиясе белән без дә илһамланып кайттык. Наш самый маленький волонтер, 9 лет ему, и зовут его Раяз. Җавапка бернинди файда көтмичә, чын күңелдән мохтаҗларга ярдәмгә килергә әзер кешеләр һәм алар рәтенә ничек эләгергә мөмкин икәнлеге турында игелекле Әлмәт иреклеләр үсеше үзәге вәкилләре сөйләде. Бүген аларның сафларында 11 юнәлеш буенча эш алып бара торган 12800-дән артык волонтер бар. Үз күңеленә хуш килгән тармакны һәркем үзе сайлый. В связи с данным годом Җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан безнең эшнең популяр юнәлеше җиңү волонтерлары. Даими төрле чаралар уздырабыз. Мисал өчен Георгий ленталарын өләштек, триколор ленталарын тараттык. Теләгән һәркем волонтерлар рәтенә кушыла ала. Без Добро.рф платформасында чаралар булдырабыз һәм теләге булганнар гариза биреп анда катнаша ала. Мы создаем мероприятие на нашей платформе Добро.рф, и каждый желающий может подать на него заявку и принять участие. Оештыручылар чара кысаларында яшьләр өчен актуаль һәм кызыклы төрле эшчәнлек юнәлешләре кылышларга тырыша. Яшь эшмәкәрләр клубы идеядан сатуга дип исемләнгән мини ярминкә оештыра. Яшь бизнесменнар үз товарларын һәм хезмәтләрен тәкъдим итә. Биредә үк яшьләр үзәгендә урнашкан иҗат лабораториясе, тегү остаханәсе уникаль эшләнмәләрен күрергә була иде. Оештыручылар шәһәрне атлап үт интерактив квесты әзерли. Ул шәһәрнең төрле нокталары буенча велосипедта яки җәяү сәяхәт итүдән гыйбарәт. Ләкин яңгыр яву сәбәпле аны башка форматта үткәрәләр. Олия Хәсәнова Әлмәткә әбисенә кунакка төмәннән кайта. Бәйрәмгә уллары белән килә. Узган елында катнаштык. Барыннан да ныграк шәһәрне атлап үт квесты ошаган иде ди. В том году тоже участвовали. Нам очень понравилось. Стартовали от молодежного центра и ехали до мечети. Нам показали новую мечеть. И потом обратно получается. Быел квестта катнашчылар өчен Урам театры тамаша үткәрә. Бәйрәмнең төп максатларының берсе ярдәмгә мохтаҗ гаиләләргә ярдәм итүгә юнәлдерелгән хәйрия акциясе уздыру. Это помощь малоимущим семьям. Мы собираем, получается, пенал первоклассника, где как раз-таки вся канцелярия, необходимые предметы для школы. Позже мы как раз-таки будем собираться с малоимущими и как раз-таки раздавать пенал первоклассника. Шулай ук катнашчыларның кулдан кулга акциясендә мәктәп кирәк-яраклары белән алмашу мөмкинлеге дә булды. Килүчеләр төрле остаханәләрдә катнашты һәм авторларның идеяләре белән илһамлана алды. Миңа монда бик ошый. Чәчәк ясыйм. Мне нравится. Я сейчас собираю вот такой вот браслетик из бусинок. Чара ахырында брейкинг буенча батл һәм ачык микрофон узды.
Beer pong and I can't lose. I got a bunch of bad bitches in the back. It's a block on tap and a little bit of Grey Goose. Ooh. Әлмәттә Ризатдин Фәхреддин укулары узачак. Бу юлы үзәктә татар мәгърифәтчесе, дин белгече, тарихчы, педагог һәм журналист якташыбызның мәшһүр әдәмнәре. Очрашу Татнефть хәйрия фондының мәдәни агарту проекты кысаларында уза һәм Риза Казый мирасына игътибар арттыруны максат итә. Конференция Мәрҗани урамы 82А адресы буенча урнашкан Әлмәт Ислам дини мәдәни агарту үзәгендә 14 сәгатьтә башлана. Керү ирекле. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динар Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.